Яңа сезон, яңа йөзләр. Быел да Шаян ТВ яшь йолдызларны кабызуын дәвам итә. Каналыбызның иң йолдызлы һәм иң музыкаль тапшыруының 3нче сезонын башлыйбыз. Гаризаларның саны елдан-ел арта һәм мондый хәлнең беренче тапкыр булуы безнең ярымфиналда 24 катнашучы. Һәм аның 8-е белән без бүген танышачакбыз. Аларның кайсылары финалга узачак, жюри әлбәттә хәл итәчәк. Татарстанның атказанган артисты, искиткеч киң диапазонлы җырчы Алина Шәрипҗанова. Алина, исәнмесез? Саулармысыз? Шаян ТВны караучы меңләгән баланың яраткан алып баручысы Иван Остроумов. Иван, сәлам. Сәлам баршагызга да, сәлам. Гаҗәеп матур тавыш иясе, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе алып баручысы. Менә дигән укытучы Айсылу Габдинова. Сәлам. Хөрмәтле жюри, сез гадел булырсыз дип ышанып калабыз һәм 3нче тапшыруның ахырына уртак фикергә килеп, безгә финалистларның исемнәрен әйтергә тиеш буласыз. Хәерле сәгатьтә. Беренче катнашучы Лиана Гафиятуллина. Балалар бакчасыннан җырлый, үзенең сәләтен әтисеннән дип уйлый. Халык җырларын һәм джаз башкарырга ярата. Үскәч актриса яки җырчы булырга хыяллана. Кайдан гына булсам да, сине сагынам, сине яратам, минем гүзәлем, Казаным, Казаным. Kişler jitse uğramlarda, kömeşte yak nur yata. Kişki kazan, köngülerde yaktı hisler uyata. Koydan gına biz gitsek de, kovanıp karşı aldı. Kütme yaşlar üzdəxidin, sinde tapdı. Казаным, Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, нурлы җырлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала. Tarih ütkənlərin, o bəxtlər kütkənim. Tuğan dilim, irkən günüm, bizgə bölək itkənim. Yemin birib, nurun sivib, yanayım türündə. Siyun bikəv, manarasın, gümüş nurda qoyuna. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Ulanı qarşı aldı, Kütme yaşlar üzdəxidin, sində tapdı. Казаным, Казаным, nurlu җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, nurlu җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра.
Лиан, әфәрин, сиңа әфәрин. Нинди искиткеч матур, гүзәл кызлар. Әлбәттә аңа җиңел булмады. Жюри сезнең фикерегез. Сен бик матур бейсің. Бик Рахмет, матур Бекзат. үзіңне тотасың. Сәхнәдә сен артист шикелле чыктың. Зор рәхмәт сиңа. Һәм алдағы уңышлар әлбәт сиңа теләмәкче идем. Рахмет, Бекзат. Син шын актриса, хәтта җырчы юлын сайламасаң, әгәр миңа калса актриса юлынан барырга туры килер һәм бик шын зур актриса булырсың дип өметләнәм. Зур җырчы, сиңа уңышлар телим. Миңа бик ошады. Миңа да. Рахмет, Бекзат. Артист, актрисалар, алар бит инде универсаль кешеләр. Мәсәлән, Айсылу Габдинова кебек ул үзе җырчы да, укытучы да, алып баручы да, артист та. Рәхмәт җылы Айсылу, сезнең фикерне ишетегез. Лиана, молодец. Менә беренче булу һәр вакытта да бик катлаулы. Мин сине каушарсың дип уйлаганым. Юк, син рәхәтләнеп чыктың да, барсын да күрсәттең. Бер-ике киңәшем бар. Минемчә, бу җырның тональностен бераз күтәрергә кирәктер дип уйлыйм, чөнки ул гел уртак тесситурада бара. Синең өстәдә мөмкинчелекләрең бар икән ишетәм, шуңа күрә бераз бәлки тональностны күтәрергә кирәктер. Булай миңа бик ошады. Образың да, үзең дә талантлы, чын артист. Рәхмәт сиңа, бик зур һәм уңышлар теләп, Рәхмәт, бик озатып зур. калабыз. Киләсе катнашучыбыз Илүзәр Кашапов, 13 яшь саба егете. 5 яшемнән җырлый башладым ди. Чаңгыда шуарга ярата, тэквондо белән шөгыльләнә. Дусларымның ышанычын аклар өчен күп нәрсәгә әзер ди. Әйдәгез аны каршы алыйк. Мин чыктым бүген сәхнәгә, җырларга һәм биргә, матур киемнәр киенеп, сезгә джаз күрсәтергә. Мин шәһәр малае булам, деловой малай бит мин. Мин заманча киенәм дә, заманча җырлыйм да мин джазмен, мин джазмен, мин джазмен. Карагыз миңа. Min jazzman, min jazzman, min jazzman, maqtanan şuna. Gentleman bolasın kile, kubu qimin kubelen, uğran birem ebilerge, kızlarga kulun birem. Bakatma bu şuzdararga, yaratmıyman olay min, bim jırlım jazını man, menen indim olay min jazzman, min jazzman, min jazzman, qaragız mena. Min jazzman, min jazzman, min jazzman, maqtanan şuna. Wabay, wabay, wabaraba, wabay, wabay, wabaraba. Min jazzman, min jazzman, min jazzman, qaragız mena. Min jazzman, min jazzman, min jazzman, maqtanan şuna. Min jazzman, min jazzman. Min jazzman, maqtanan şuna. Афәрин. Зур рәхмәт. Әфәрин сиңа Илүзәр. Бәйдә 5-не бир әле синең кулыңны кысыйк әле.
Мин дуслар үземне беләсезме? Американың бер 60-нчы, 70-нчы еллардагы бер джаз кафесына кергән сыман хис иттем. Элдер кадрда күренмәде минем артта бит торганым. Илүзәр, мин алдан ук сиңа әйтә алмаймы? Менә монда жюрилар арасында ким дигәндә бер фанатың бар синең. Чөнки Алинаның джаз яратуын без инде күптән беләбез, ләкин ул үзенең фикерләрен барлый торсын әзрәк, без Айсылудан башлыйк әле. Мин Илүзәрне мактыйм әле. Шундый дөресен генә әйткәндә ләззәт алып утырдым аның җырлавыннан. Шулай иркен җырлый һәм син үзең молодец беренче чиратта, ә икенче чиратта синең укытучың молодец, аңа рәхмәт әйт, чөнки синең тавышың шул кадәр теге дөрес җирдә җырлыйсың син. Вокал буенча вообще бер претензия да юк. Бик әйбәт, молодец. Рәхмәт бик зур. Иван, берәр нәрсә әйтә башлаганчы, алдан ук кисәтеп куям. Илүзәр анкетасында язган тэквондо белән шөгыльләнәм дип. Бик әйбәт. Шуңа күрә сүзләрегезне үҗәп кенә сөйләгез. Мактыйсы гына кала. Мине бу җыр балачакка илтә. Чөнки мин дә бу җырны Мин дә 60-нчы елларда тудым. Бу синең җырың булдымы инде? Әйе, бу минем җырым. Икенче, өченче сыйныфта укыганда мин дә конкурсларда менә шушы җырны җырлаган идем. Саксофон бар идеме соң? Юк, саксофон юк иде. Миңа калса монда саксофон кирәк булмый да. Ул кадр өчен кирәк иде. Күрдегезме ул ничек? Кадр өчен. Кадр өчен Илүзәр тагын шулай итеп күрсәтә әле баягы кебек. Менә кадрны карагыз, сез нинди матур тамыр тапкыр ярыймы сине? Сыраса. Менә карагыз. Ничек кирәк? Нинди матур. Шуның өчен генә. Әйе, шуның өчен генә кирәк иде. Ризалашам. Илүзәр, мин беләсеңме, теге джаз кем әйтер инде хәзер Татарстанда джаз юк икән дип. Джаз ул безнең шин ул канда, чөнки без ул азатлык бирә торган стиль. Яме? Әле безнең әби бабаларыбыз. Әби бабаларыбыз джаз ул Бишектә. төрле. Безнең нинди җыр алсак та ул любой джазга Утыра. Ята. борынны сөртә торган ни? Нәрсә инде ул җыр. Ох, сезнең образларыгыз, Алина. Эз генә миңа импровизацияңа җитмәде. Шул импровизационный әйберләр ныграк давай үстер, чөнки синең ул бар. Син үзең саксофон урынында уйный аласың тавыш белән. Чөнки синең азатлыгың бар тавышта. Шул югары ноталар төбеннән алып моны күрсәтергә була даже кул белән. Имеш синең саксофон бар. Ул сиңа чынлап та кирәкми. Сез Илүзәрнең саксофонын үзегезгә алып калырга телисез бугай. Шуңа әйтәбез дә. Аңа кирәкми. Әйе, сезнең өчен образга кирәккә бәрәк. Безгә бүләк итерсең. Илүзәр, ничек чыгыш ясадың дип уйлыйсың? Мин үзем өчен җырладым. Менә үзең өчен җырлавы ул иң кадерлесе, иң кыйммәтледер дә. Рәхмәт сиңа, Илүзәр. Без сине күрербез дип ышанып калабыз һәм әлегә озатып калабыз. Чын егетне. Уңышлар сиңа. Киләсе катнашучыбыз Элина Чеботарева. 4 яшеннән җырлый. Татар халык җырларының моңына гашык. Яки җырчы, яисә табиб булырга хыяллана.
Элина, афәрин сиңа, афәрин, искиткеч. Жюри ағзалары қызғанып та қоям сезне. Аурайғаннан аурая бара. Ішігіз, сәйдәгіз, шулай да фикірігізні тыңлап ишетіп кетейік. Айсылу. Бик матур кыз, бик матур костюм, толымнары да ескиткеч. Куркма, біраз курку бар екен көрініп тұра yüzіңнен, тавышыңнан ишетілмей. Ол қорқу деп аталмай, ол тыйнақылық деп атала. Ярай алайса. Bir кеңешім біраз дикция үстіндәшләргә. Мин ул җырны беләм, әлбәттә, белмәсәм аңламасы идем сүзләрен. Біраз дикция үстіндәшләргә кирәк. Һәм акцент үстендә. Булай минизмнары бик матур, искиткеч. Миңа калса кайбер музыкаль нечкәлекләр бар иде, әмма һәрвакыт практика кирәк миңа калса. Һәм Аллага шөкер, бездә бик күп проектлар бар, конкурслар бар, практика алырдай урын бар. Шуңа күрә миңа калса әле вакыты бар, аның бит әле 9 яшькә бит әле вакыты бар. Шуңа күрә минем киңәшем практика кирәк. Әз генә практика. Мин дә хөрмәтле коллегаларым белән килешәм. Элина, син күзләрең бик матур. Сиңа ышанасыңмы? Күзләрең искиткеч матур. Менә күзләр белән син безнең белән без хәзер синең өчен жюри әгъзалары түгел, без тамашачы. Син безнең белән аралашырга тиеш. Җәлеп итәргә тиешсең безне. Син менә син күзләрең каямында лампочка, әле каямында камера түгел. Син безнең белән аралашырга тиеш. Безгә карап, безнең күзләрне менә булай тотып, безне, яме? Җибәрмәскә. Менә вот җыр буе, анда ничә минутлык җыр, 3 минутлык булса да, син 3 минут безгә күзгә карап, менә Иван абыйсыңа, Айсылу апага, миңа да менә булай тотып кына җибәрмәскә. Чөнки без синеке генә, менә ул. Ул, беләсеңме, ул сихер, ул мөгъҗиза, җыр мөгъҗизалары. Син менә аңларга тиеш. Яхшымы? Сөйләштекме? Ярар. И соңгы сүзләрнең ахырлары анда җибәрмәскә, ташлама. Hop, ağzını yaptın, все, söz bitti. Алина апагыз ничек кіріп китеп сөйләде. Менин дә Бирелеп күңелгә. Идел биту. Күңелгә кіріп. Афәрин сиңа, Элина. Шуннан да син зур афәрин сиңа, рәхмәтләр безгә шундый моңлы, матур җырны бүләк иткәнең өчен һәм инде әлбәттә үзеңнең образың белән безне шатландырганың өчен. Рәхмәт сиңа бик зур. Сине көтеп калабыз. Келесі катнашучы Искәндәр Нәҗмиев. 11 яшь, Мамадыштан. Әбисе кичкенә чакта аңа бишек җырлары җырлаганда, ул елаудан туктап, аңа кушылып җырлый торган булган. Һәм бәлки шулдыр аның киләчәге җырчы булу. Каршы алыгыз.
bir kimge de birilmegendir o. Yaşav küprevlerge tüğümü. Bu dünyada biz yaşayız iken. Yukarı gel, yukarı gel de. Bu dünyada biz yaşayız iken. Yukarı gel, yukarı gel de. Bizden ışın şirde günlerimse Karlar yavan jiller iseler Sin aşanmam uzü ışın geynem Eğer minim yeşil diseler Bir küz aşıp yımgan arağına Bizning birge o'tgan bu g'amir Bir bizga biz kerak biz ekan Yo'qotugil deb Bir bizga biz kerak biz ekan Yo'qotugil deb Yo'qotugil deb Oy dolqunlandың. Bu seylenge sen kelgensin eken, yokka tugildir, bizni hem bizning jüri a'zalarini şatlandırır için. Ay kavşadın İskender. Elbette anlayayım. Her vakit özüm sahneye çıkkanda da her vakit kavşayım. Bik köp könügüler var mına şuşa kavşanı bitirirge. Fizik yaktan da, soluş yağından da könügüler var. Elbette her vakit kavşağında tavuşka da Yığıntı yası. Yığıntı yası. Eye, kavşağı. Kaybir şulay nişkelikler var. Vakal yağından men kalsam diapazon bilen işlerge kirek. Diapazonunu arttırırga kirek. Çünkü yukarı notalarda biraz Qısasın. iyi. Alina dirseyte. Mene Alina profesyonel, Aysulu profesyonel vakal yağından men kalsa onlar Kısqış da barayı. sina big motor kengashlar verirler. Анда кеңешім біреу. Ол шыңлап та физик жағынан дейсің бит Иван абый. Иван Абый. Иван абыйның Искандер үшін бит абый. Бар йога, бар пилатес. Менә мондай безнең шул гәүдәне, тәне моны ничек дип әйтергә? Җиңеләйтеп. Әйе, моны ясарга кирәк. Ул синең елмаюың искиткеч. Синең елмаюың ул бүтән йөрәкләре, безнең тамашачы йөрәкләре ул ачыла. Табигатың менә шундый бай. Эшләргә генә кирәк. Җыр сүзләре турында уйларга гына кирәк. Һәм әлбәттә вокал шул теге расслабление буенча инде, яме расслабление, йога, менә сиңа кирәк. Рәхмәт. Калганнары менә тембр, тавыш, bütün нәрсә менә шундый шәп. Уңышлар сиңа. Әгәр дә сез 25 кыз арасында Искәндәрне күрсәгез, димәк пилатес дәресе башланган дигән. Әлбәттә бергә Бергә йогага. йөрербез. Искәндәрнең тавышы бар. Минемчә диапазоны да бар. Ләкин каушау ул кыса, чыннан да каушагач диапазон ул астан да бетә, өстән дә бетә бераз. Һәм инде беренче чиратта йогада, пилатеста бик әйбәт әлбәттә, ләкин практика кирәк сиңа Искәндәр. Сиңа сәхнәгә күбрәк чыгырга кирәк. Һәм менә син җырлаганда бераз кул башларын күтәрәсең. Чөнки сулышны аскара калырга кирәк, бераз опора җитеп бетми сиңа аска, әйе. Опять-таки бу барысы да каушаудан. Тынычланырга кирәк, күбрәк чыгыш яса, булай тавышың да, үзең дә бик матур, һәм тагын шуны әйтәсем килә, аранжировканы алмаштырырга кирәк. Мондый матур малайга матур аранжировка кирәк җырына. Рәхмәт. Булыр әле Алла бирсә. Алла бирсә. Барсы да алды. Искәндәр, әйдә, хәзер үк башлыйбыз. Йога миннән дә булмый икән. Димәк, Искәндәр, минемчә, Мамадышта йога дәресләре бардыр дип ышанып калабыз.
Вятка нократ бойына шығасың да, ковригіңді жейесің да, һәм инде рәхәтләнеп, йылға һавасы сулап, түрлі күнігілер шавасыналар ясыйсың. Рәхмәт сиңа бик зур, Искәндәр, көтіп қаламыз. Рахмат сиңа. Тағын бір қатнашушыбыз Зарина Кәримова. Аңа 12 яшь һәм ул ретро җырлар башкарырга ярата. Үскәч хокукчы, ягъни юрист булырга хыяллана. Әйдәгез аны каршы алабыз. Инген мәлән нурлы Казан, салават күпәреннән, җиде төбәк, җиде тесе елында нәселеннән. Бердән бере татарымнан саянырлык кыясы. Мен тарихлы Кылы шәрифле гүзәл Казан каласы. Иман нуры сибеләдер, күккә ингән айлардан яралган безнең халкым гыйльми тырыш янардан. Бердән бере татарымнан саянырлык кыясы. Мен тарихлы Кылы шәрифле гүзәл Казан каласы. Ак бузаттан дуслык йөри, күп милләтле мәркәзем. Ак барслы татар иле дан калдыра җир йөзен. Бердән бере татарымнан саянырлык кыясы. Мен тарихлы Кылы шәрифле гүзәл Казан каласы. Бердән бере татарымнан саянырлык кыясы. Мен тарихлы Кылы шәрифле гүзәл Казан каласы. Гүзәл Казан каласы. Афарин. Таушы шишмә сыман шилтерәп ага диләр бит әле. Менә минемчә иң беренче фикер минем шундый булды аның тавышын ишетүгә үк. Сездән инде фикерләр туды микән, хөрмәтле жюри? Бик матур костюмың да шундый зәвыклы. Нәрсә әйтәсем килә кимчелекләрдән
Мин үзем теге бик дикцияга үземнең укучыларымда игътибар бирәм, шуңа күрә мин бүтән кешедә дә дикцияга гел менә дикция сүзләрен аңламадым дөресен генә әйткәндә. Алина сүзләр матур ди, ләкин мин аңламыйм. Мин беләм просто бу сүзләрне мин беләм. Әйе, бераз дикция өстендә яме. Аңлашылырлык итеп дикция эшендә күнегүләр бик күп. Сүзләр бераз тагын да ныграк аңлашылса әйбәт булыр һәм акцент өстендә инде әлбәттә эшләргә яме. Вокалга кысылмыйм, шуны гына әйтәм, акцент дикция. Әзер вокал турында Иван Остромов әйтеп Yok, китәчәк. мен вокал турында әйтмим, монда вокал юнәлеше буенча профессионаллар бар. Миңа ошады. Миңа да ошады. Миңа да ошады, шундай ошады. күзгә күз җырлау, син әлбәттә тамашачы игътибарын үзеңә җәлеп иттең. Менә мин рәхәтләнеп карадым, хәтта үз телефоныма да төшердем. Миңа бик ошады, менә шундый коннект бар бездә. Connect. Артист белән тамашачы арасында. Connect. Рәхмәт сиңа. Беләсең, менә элек-электән бит инде әгәр дә тамашачыга бер артист ошый икән, ул аны алкышлар белән әлбәттә белдерә ала. Ә инде хәзерге заманда гомумән тормыш үзгәрде. Әгәр дә тамашачыга артистның чыгышы ошый икән, ул алкышлый. Әгәр дә бик каты ошый икән, ул телефонын ала да видеога төшерә башлый. Миңа бик Сез ошады. төшердегез, Әйе. Алина, сез дә төшердегез. Мин сүз турында әйтмәкче идем. Ул сүзләр мәгънәсе Бик зур әйе. Казан турында гына түгел сүз. Татар җире турында, безнең матурлык турында сүз. Һәм миңа әз генә җитмәде динамика. Динамика. Чөнки синең модуляционный модуляция Өлеше. кушымтагы, әз генә беләсеңме, анда хисләр кирәк күрсәтергә, синең мәхәббәтең күрсәтмәкче идем. Менә шул чөнки анда сүзләре искиткеч матур. Сүздән тора барысы да. Кайфы да. Кайф синең шул шишмә кебек шилтерәп алган инде. Шилтер. Әмма дә ләкин шул нурларны, Казан нурларын безгә дә күрсәтергә тиеш. Шуны белеп җырлаймы? Рәхмәт. Мин динамика дип әйтә башлагач, баштан теге биюләр мәллә дип Юк, уйлаган идем. юк, Вокал. бер нәрсә кирәкми. Бер нәрсә кирәк. Менә шуны кайфын күтәрергә, кайфын дәртләндереп, менә шундый соңгы куплет кушымтага, Шунтасын, әйе. менә шуны күтәрергә, бүтән кайфын, бүтән халык торсын менә шул вакытта дип. Казан турында оныттым әлеге җырны тыңлаганда, тавыш белән генә мөкиббән китеп тавышыннан тыңлап тордым аны һәм теге сүзләренә игътибар итүчеләр әлбәттә безнең жюрилар, алар бөтен нечкәлекләрне сизеп баралар, ләкин бөтенесен тупласаң, миңа бик тә ошады Зарина. Зарина бит алтын дип тәрҗемә ителә. Син безнең татар халкының алтыны. Рәхмәт сиңа бик зур. Сине Безгә дә ошады. Рәхмәт. Сиңа уңышлар теләп калабыз. Сине озатабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Әйе. Афәрин сиңа. Тагын бер катнашучыбыз Әминә Гилманова. Аңа нибары 7 генә яшь һәм чыгыш алдыннан ул дулкынланам ди, ләкин дулкынлануны җиңәр өчен әниемнең күзлегенә рәм дә шунда рәсемнәр ясыйм ди бармак белән. Бәлки хәзердә ул чыгыш алдыннан әнисенең күзлегендә рәсемнәр ясыйдыр. Әйдәгез без аны каршы алыйк әле. Kanatlanıp kaytıp kilem, sızılıp tаңнар атқанда, ең бәхетле кеше булам, туған якка кайтканда. Гөрләп тора авылларда, җәйге сабан туйлары, яңгырата урамнарны, кичкә гармун моңнары. Гөрләп тора авылларда, җәйге сабан туйлары, яңгырата урамнарны, кичкә гармун моңнары. Тирә-юньдә бар авыллар, сабан туйга җыелганнар,
шабар туганнар, ата-ана йортына. Җәйбәрәме хезмәт туе, һәйдә сабан туена. Гөрләп тора авылларда, җәйгә сабан туйлары. Яңгырата урамнарны, кичкә гармун моңнары. Гөрләп тора авылларда, җәйгә сабан туйлары. Яңгырата урамнарны, кичкә гармун моңнары. Әйдә, әйдә, сабан туена. Әйдә, әйдә, сабан туена. Әйдә, әйдә, сабан туена. Әйдә, әйдә, сабан туена. Вау, Әминә, искиткеш, син үзең, синең тавышың, синең шитекләрең, синең күлмәгең. Мин инде бөтен жюриның сүзләрен урламадым. Алар әле әйтәчәкләр барыбер. Хөрмәтле жюри, сүз сезгә. Мин елыйм. Алдағы уңышлар гына телим. Мин сине яраттым. Рәхмәт. Синең белән бергә җырладык. Бүтән безнең белмим сезнеке ничек. Минем кәефне күтәрдең. Сабан туйга. Сабан туйга барасы килә. Рәхәтләнәйек, сабан туйга барабыз, бергә. Әйдәгез сабатыга. Шүлмәкләр урынында менә бу чашкаларны ватырга ярамый. Ярамый, Чөнки алар ярамый. шаянныкы. Иван, Әминә, син чын сәйлән. Татар халкының чын сәйләне, чыннан да. Үзең кичкенә, тавышың нинди көчле. Алда да зур уңышлар телим. Чыннан да менә үзем дә бу җырны беләм, Зөләйлә башкарган җыр. Чыннан да сабан туйга кайтасы килә. Менә шундый атмосфераны сизәсе килә һәм Әминә менә шул сабан туйларны безгә алып килде. Менә шуның өчен бик зур рәхмәт сиңа. Менә Алина әйтте, яраттым ди. Яратмыйча мөмкин түгел бит аны. Карагыз әле ничек елмаеп тора. Ничек шулай елмаеп буладыр ул? Шаклысы гына килә. Әйе, шаклысы килә шуннан да. Әйе, бөтен сүзләргә кушылам һәм мине тавышың шуннан да үзең җырлаганча гөрләп тора. Һәм минем менә бөтен әтиәниләргә рәхмәт әйтәсем килә. Һәрбер баланың да костюмы шул кадәр уйланылган. Барысы да бик тырышкан. Менә бит инде ул әтиәниләр күпме вакытларын, акчаларын сарыф иткәннәр. Һәм инде сез балаларыгызга шулай игътибарлы икән, шулай әзерлисез икән. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәрбер бала да менә монда килгән, бик матур киенгән. Бик уйланылган җырларына туры килә. Әфәрин сиңа, Әминә. Без сиңа һичшиксез уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт. Ул миңа да карады. Рәхмәт сезгә, Әминә, рәхмәт. Сезне Рәхмәт. сатып калабыз. Данияр Нигъмәтҗанов Сәйләннең 2 сезонын да караганнан соң, әйдәле мин дә катнашыйм әле дигән нәтиҗәгә килә. Һәм инде ул җыр өлкәсенә адашып килмәгән. Аның әнисе дә җыр укытучысы. Дулкынлануын җиңәр өчен ул аяк очларында сикерә һәм хәзер сикерә-сикерә безнең сәхнәбезгә килеп җитәчәк. Каршы алыгыз. Җәйнең аясы матур таңнарында, җанга рәхәт идел ярларында. Шәкшемәлдә миләш яфрагында, елмаялар көлләр болында. Кошлар сайрый яшеллек куакларда. Яшәү матурлыгы турында
хыялларым. Мәхәббәтем тартым ит ялларым. Бер булыр барыр юлымда. Кошлар сайрый яшел куакларда. Яшәү матурлыгы турында. Кошлар сайрый яшел куакларда. Яшәү матурлыгы турында. Яшәү матурлыгы турында. Бер генә сүз Данияр. Көнләшү. Чынлап синнән көнләшү, чөнки мин Даниярны алып баручы итеп белә идем. Мин дә алып баручы, ләкин мин җырламыйм. Шуңа күрә көнләшү Данияр. Хөрмәтле жюриның сүзләрен ишетергә әзерме? Әзер. Жюри, сез әзерме әйтергә? Әзер. Әйдәгез. Тыңлыйбыз. Мин аңламадым баштан. Ни өчен ул бик җитди? Шундый. Хәтле инде усал иттереп җырды. Мен әйтәм, кошлар сайрый, син кошларың бик монсой. Кошлар сайрый. Дөрескә әйткәндә, синең түбән ноталар турында әйтмәкче идем. Чөнки синең прессың бар бит. Менә монда пресс. Моны Ачык күрсәтмибез. Әйе. Менә син ташлама. Менә шул теге сулыш белән менә тотарга кирәк. Чөнки түбән ноталарда ана сүзләре ишетелмәс. Әгәр син Тотмасаң, тотмасаң. Яме? Аңладым. Валла, мин сиңа елмайып, әйдә дип. Ә син бик мине аңламадың бугай. О, җитди. Аңламадың бугай. Ул җитди тыйнак татар егете. Мен әйтәм, зур начальник булып эшләрсең алар. Миңа да дөресен әйткәндә бераз елмаю җитмәде. Әмма Иң елмаючан егеткә нәрсә җитми. миңа бары тик елмаю. Өченче куплетта булды изгенә. Ул җырлап бетерде дә. Елмайды. Менә сиңа җырлаганнан соң һәр эшне үз вакытында эшләргә кирәк. Десерт сезгә менә хәзер елмаю. Менә Рүзәл, син әйттең, мин алып баручы, мин дә алып баручы. Әмма менә мин җырчы һөнәрен ташладым. Нишләп? Чөнки һәр кеше үз Эшең белән шөгыльләнергә эшен белән шөгыльләнергә тиеш. Менә без синең белән алып баручы, Данияр Алып универсаль кайтучы. универсаль кеше. Ул җырлый да Вообще-то белә. мин тоже. Гафу. Айсылу да универсаль кеше. Алып баручы да, җырчы да. Алда да сиңа бары тик уңышлар телим. Без сиңа менә Айсылу кебек универсаль кеше булырга теләп калабыз, Данияр. Аңламамча, исемең дә бит Дания ярларында туган кешеләргә шулай әйтелә. Рәхмәт сиңа. Дан. Мин Дан. Дан сүзеннән. Әйе. Минемчә. әйтәме юкмы мин бүген? Син әйтмә. Юк, сезнең турында әйттеләр бит инде. Универсаль кеше. Универсаль кеше. Данияр, рәхмәт сиңа. Әйдәгез, хәзер сезнең фикерегезне ишетәбез. Даниярның тауышы бик матур һәм бай. Шуны да әйтеп үтим, а то моңа анда теге замечаниялар гына ясыйлар дип уйлама син. Синең тавышың бик әйбәт. Ул теге әйбәт тембрлы, дөрес куелган. Шуннан да теге түбән ноталарны якынрак җырларга кирәк бераз. Син аларны төшереп бетерәсең һәм алар ишетелми. Ә миңа инде вокалдан тыш миңа җитмәде синең эмоцияләрең бераз. Хисләр. Менә син нәрсә турында җырлаганыңны үзең аңламыйсың кебек. Син бит аңлыйсың. Менә син җырлап бетергәч, сөйләшә башлагач, син совсем икенче кешегә әйләндең. Елмая башладың. Әйе, дип эмоцияләрен күрсәтә башладың. Менә җырлаганда да шул эмоцияләрне бераз күбрәк бирсәң иде. Хәзер томашачыларга вокал кирәкме, эмоцияләр кирәк беренче чиратта. Аңлашылды. Рәхмәт. Икесе дә булса бигрәк әйбәт. Әйе. Рәхмәт сиңа, Данияр. Көтеп калабыз сине. Һичшиксез Шаянтовда син булачаксың. Бар да. Инде шулай ук безнең проектыбызда да язмышың уңышлы булыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт бик зур, Даниярга афәрин. Молодец. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур.
Хәзер сәхнәгә 11 яшьлек Айсылу Мөхәммәтҗанова чыгачак. 3 яшендә беренче тапкыр бәйгедә катнашкан һәм җиңү яулаган. Хәзер аның өендә 60-тан артык диплом һәм грамоталар бар. Киләчәктә кем буласың дигән сорауга һич тә икеләнмичә, әлбәттә, җырчы дип җавап бирә. Oy el-melek, oy el-melek, el-melide tunlarını biz kiymedik. Elle yeşillik, elle gülerlik, uzgan ömür keylerini sizmedik. Hop, bakmiken, yumşak miken, canımın kulları, salavat köpürü gibi suğa bargan yolları. Hop, bakmiken, yumşak miken, canımın kulları, salavat köpürü gibi suğa bargan yolları. Komalı tum, komalı tum, komaları bulsa da mustaviyuk. Oşağın işken şokta dostlar köpşul, boşqa bele düşkende şul, birevde yok. Hoppak miken, yumşak miken, canımın kulları, salavat köpere gebek suğa bargan yolları. Hoppak miken, yumşak miken, canımın kulları, salavat köpere gebek suğa bargan yolları. Hoppak miken, yumşak miken, canımın kulları, salavat köpere gebek suğa bargan yolları. Койсы җирләреннән чыга шундый тавыш, Айсылу. Искитерлек дуслар, мин әлегә тоң калып торам. Сүз әйтүләремдә, авыр телләремдә бәйләнәчәк хәзер. Шуңа күрә әйдәгез сезгә сүз бирим. Аллаға шükür, мындай җырлар бүген дә яши. Менә синең тавышыңны ишеткәч, җырыңны ишеткәч, нишендер Хәния апа һәм Дина апалар искә төште. Аллаға шükür, менә бүгенге Әлфия апалар Әлфия апай. Бүгенге заман балалары менә шундый җырларны җырлагач, әлбәттә, күңелгә шат. Бик зур рәхмәт сиңа, тавышың үзеңнән мең зуррак. Бик зур рәхмәт сиңа. Менә шундый Сезгә рәхмәт. матур җыр бүләк иткән өчен. Мактаудан бәлки тагын бер мактауга күчербез. Мин беләм, Айсылу хәзер әйтер сүз турында, әме? Чөнки кайбер җирдә синең сүзләрең ныграк дикция Таләп итә. ишетәсе килә һәр сүзне. Һәм куплеттагы синең силкетү минемчә кирәкми. Чөнки ул анда озын көй бара, әме син анда шул вакытта син тавышны күрсәтәсең. Һәм соңгы ноталарда син тотмадың ни өчен? Ана бит син тотып, менә алдың. Менә, син менә шул именно соңгы ноталарда бүтән җырның ничек дип әйтим? Энергиясе. Энергиясе, әйе. Менә үсә, и соңгы нота мә бәрдең. Мәгез сезгә. Яме? Менә планыштыр, план кирәк.
Әфәрин, искиткеч матур, көчле тавышың. Алдағы уңышлар сиңа, балам. Айсул, бик уйшан утырдыгыз. Иван сөйләгәндә дә, Алина сөйләгәндә дә нәрсә турында уйладыгыз? Мин чыннан да коллегаларым белән ризалашам. Чыннан да менә куплетта күбрәк җыр турында уйларга кирәк иде. Теге бию турында түгел, безне җәлеп итү турында түгел, үзең турында, җыр турында. Әлбәттә, бераз мелизмнар өстәсәң, әйбәт булыр иде киләчәктә. Тавышың чыннан да көчле, шәп. Айсул, әфәрин сиңа. Әфәрин, мин таң калып, сыкланып, карап тордым, тыңлап тордым. Әлбәттә, бу сүзләр алар сиңа үсеш өчен. Алар һәрберсе дә сыкланып утырды, һәрберсе дә нинди матур кызыбыз дип утырдылар, нинди матур җырлый дип утырдылар. Ә инде бу тагын да үсеш өчен. Чөнки камиллеккә шик юк. Һәр вакыт үсәргә кирәк, һәр вакыт камилләшергә кирәк. Айсул, рәхмәт сиңа, бик зур безнең йолдызчыгыбыз, күпме йолдызлар безнең сәйлән тапшыруында. Рәхмәт. Син озатып калабыз. Кадерле тамашачыларыбыз, сез бүген 8 ярым финалист белән таныштыгыз. Бәлки кемнедер ярата да башлагансыздыр, кем өчендер җан ата башлагансыздыр, ләкин әле бер нәрсә дә билгеле түгел. Киләчәктә безне тагын 2 шундый матур ярым финал көтә. Безнең белән калыгыз, Сәйлән фестивален күзәтеп барыгыз.